Ялгыз карт-карчыклар, аз керемле, күп балалы гаиләләр, физик мөмкинлекләре шикле сәламәтлеккә туймаган кешеләр көн саен өйләрендә ярдәм фондыннан кайнар ашлар белән килгән волонтерларны зарыгып көтеп тора. Кайнар ризыклар апрель башыннан ланчбокслар белән Хәйрия фондының Тормыш юлы дип аталган проект кысаларында таратыла. Моннан тыш, йорт җирсезләрне ашату да оештырыла. Ярдәм Хәйрия фондының бу игелекле эшен Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та хуплап каршы алды. Аллаһ Тәгалә менә кешеләрне тигез генә итмәгән. Берәүләр бай була, берәүләр ярлы була, берәүләр урын өстендә ята, берәүләр инвалид була. Менә сау-сәламәт булган, матди яктан мөмкинне булган кешеләргә мохтаҗлар, урын өстендә ятучылар, авыруларга ярдәм итү безнең бурыч. Ярдәм фонды булыша ярдәм итә торган кешеләрнең исемлеге шактый зур һәм ул сан көннән-көн арта бара. Ланчбоксның үз бәясе 155 сумга чыга. Ярдәм фонды волонтерлары яңа пешкән ризык кына түгел, кирәк булган очракта дарулар да илтеп бирә. Ярдәм мәчетенә бик зур рәхмәт, шулай оештырган өчен Алланың рәхмәте жаусын. Ашарларга киләсез. Безгә туганнар, балалар булыша алмаганда бу бик зур ярдәм, бик зур рәхмәт сезгә. Ярдәм өчен исәнлекләрегез орта күрсен, бөтен сенә дә рәхмәт яусын. Кадерле дуслар, бу игелекле эшкә сез дә кушыла аласыз. Без сезне игътибарга мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәргә чакырабыз. Ул аз керемле кешеләр өчен кайнар ризык кына түгел, рухи яктан зур ярдәм булачак. Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын.